Барлык дөньяны, барлык галәмнәрне юктан бар итеп тәрбия кылып торучы, атабыз Әдәмне һәм анабыз Хаваны яралтып, дөньяга китереп, җир йөзенә балаларын таратучы, безне ислам динендә кылып, миллионнаган кешеләр арасыннан мөселман кылучы, һидаят бирүче, Коръәнле итүче, пәйгамбәрле итүче Аллаһ Раббыбызга чын күңелләребездән әйткән хамд сәнәләребез, мактауларыбыз булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Аллаһ субханаһу ва тааля һәр барчаларыбызга да шушы ишеткән вагазларыбыз белән, тыңлаганнарыбыз белән, алган гыйлемнәребез белән дөньялыгыбызда, яшәешебездә шушынардан кулланып, файдаланып, файдалы изге гамәлләр кылып, дин исламга куәт бирсә иде Аллаһ субханаһу ва тааля. Аллаһ Раббыбыз әйтә: "Я әйюһән-нас". Монда Аллаһ Тәгалә мөэмингә дә, мөселманга да аермыйча дәшә: "Эй кешеләр" ди. Үзегез беләсез, "Я әйюһәлләзина аману" булса, Аллаһ Тәгалә ышанучыларга дәшә. "Я әйюһәлләзина кафару" дип дәшә кафирләргә. Бер генә тапкыр дәшә Коръәндә кафирләргә, бер генә тапкыр. 89 тапкыр дәшә мөэмин мөселманнарга. Бу аятта Хуҗурат сүрәсендә Аллаһ Тәгалә "Я әйюһән-нас" ди, эй кешеләр ди. "Инна халакнакум мин закари ва унса". Без сезне бар иттек, халык кылдык ди. Ягъни халык кылдык дигән сүз ул юктан бар иттек дигән сүз. Халакнакум мин закарин ва унса. Ир белән хатыннан барлыкка китердек ди. Атабыз Әдәмдән һәм анабыз Хавадан. Җәннәттән җиргә төшкәннән соң алар бергә яшәп, яши башлап, җир йөзендә таралган нинди генә милләт булмасын, бөтенесе дә атабыз Әдәм һәм анабыз Хаваның балалары. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Без сезне" ди. Без дип әйтә улылап. Без дә кай вакытта әйтәбез, берәр кеше имеш белән килсә, ярар карармын димибез, карарбыз дибез. Карарбыз. Аллаһ Тәгалә улылап, үзен зурлап әйтә: "Без ди халакнакум, инна халакнакум", без сезне бар иттек. Миңа кемдер булышты дигән сүз түгел. Ир белән хатыннан бар иттек ди. "Ва жагалнакум шугубан ва кабаила". Һәм без сезне бар иттек халыклар итеп, халык, төрле милләт. Төрле милләтләр ясадык ди. "Ва кабаила", кабиләләр, гаиләләр кылдык ди сезне ди. Гаиләләр. Халыклар һәм гаиләләр. Җәмәгать, бүгенге шушы вагаз бу барыбыз өчен дә бик мөһим булган әйбер. Бу гадәти булмаган вагаз. Бу тел хакында. Телебез хакында. Аллаһ Тәгалә безне шушы халыклар арасыннан безне яралткан нинди милләт иттереп, без татар. Татар дигән милләт. Татар ул төрки халыклардан килеп чыккан милләт. Төрки халыктан. Нух галейхиссәламның 3 улыннан халык таралган дөньяга. Аның Хам, Сам һәм Яфәс дигән 3 улы. Без шушы Яфәс дигән улыннан таралган халык, төрки халыклар. Казахлар, ягъни төрки халык, беренчедән инде төркләр, татарлар, казахлар, төркмәннәр, кыргызлар һәм менә шушы безнең телебезгә якын булган. Әгәр җәмәгать без үзебезнең телебезне яхшы белсәк, безгә ул халыкларның теле барысы да якын. Бу җәмәгать нәрсә дигән сүз? Аллаһ Тәгалә безне
менә шушы халыклар бөтенесе мөселман. Безнең халыкның теле бер. Ләкин җәмәгать бик авырттырган тема, бик авырттырган мәсьәлә. Татар халкының хәзергесе вакытта олы буынның түгел, инде урта буынның балалары инде татарча белми. Татарча белми дип әйтергә түгел, туган телен белми җәмәгать. Бу шушындый күңелгә авыр булган әйбер. Туган телен белмәү. Кайбер кеше әйтә, нәрсәгә тел? Иң мөһиме мөселман булу. Әйе, Аллаһ Тәгалә әйтә шушы аятта, без сезне ир белән хатыннан яралттык һәм сезне халыклар итеп дөньяга чәчтек, кабиләләр, семьялар, төрле милләтләр итеп яралттык. Инна акрамакум индаллаһи атқакум. Сезнең арагыздан иң хәерлегез нинди дә булса бер милләт дими, бәлки сезнең арагызда иң хәерлегез иң тәкъва булганнарыгыз ди. Ләкин җәмәгать Аллаһ Тәгалә безне яралтканмы? Татар милләтеннән яралткан. Аллаһ Тәгалә безнең бабаларыбызны кайчандыр 1100 ел элек ислам динен кабул иткәннәр, мөселман булганнар. Безнең халкыбыз дәүләт тоткан халык. Дәүләт тоткан. Безнең үзебезнең телебез, үзебезнең культурабыз, үзебезгә генә хас киемнәр бар. Безнең телебездә җәмәгать, Аллаһ Тәгалә шулай төзегән, Коръән укый торган телдән кергән сүзләр 50%тан артык. Мәсәлән, мәгълүм, мәшһүр, мугаллим, мәгълүмат, мәдрәсә, мәсҗид һәм башкалар бик күп. Остаз дигән сүзләр гарәп теленнән кергән сүзләр безнең татар телендә. Әгәр без татар телен яхшы белә торган булсак, гарәп телен дә өйрәнергә шушы халыкка бик җиңел итеп төзегән. Әгәр дә мәсәлән татар кешесе Коръән укырга тели икән, ул җәмәгать урыс милләтеннән булган мөселманнарга өйрәнергә авыр булган кебек түгел. Чөнки анда урыс телендә, гарәп телендә булган хәрефләр юк, безнеке туры килә җәмәгать, безнең татар милләтендә. Мәсәлән, хәрефе. Анда гел бизарга туры килә сүзләрне, хәрефләрне. Аллаһ Тәгалә бу телне безгә, бу безнең халыкка биргән, ышанып аманат иттереп биргән. Аллаһ Тәгалә әйтә, без сезне яралттык милләтләр иттереп ди. Һәм икенче сүрәдә тагын тел хакында бар. Рум сүрәсендә 22-нче аят. Ва мин аятихи, Аллаһ Тәгаләнең мөгъҗизаларыннан ди, шушындый мөгъҗиза ди. Нинди мөгъҗиза? Ул ди җир белән күкләрне төзеде ди. Җир белән күкләрне төзеде һәм вахтилафу алсинатикум ва алваникум. Сезнең ди төрле телдә иттереп ди сезне дә яралтты ди. Төрле телдә сөйләшә торган иттереп. Һәм сезне төрле төстә иттереп ди дөньяга китерде ди. Ләкин арада берсе дә аерым урын алып тормый. Берсен дә Аллаһ Тәгалә берсен икенчесеннән югарыга күтәрмәгән. Бөтенесе тигез. Ләкин җәмәгать ни аяныч, менә балалар йөгереп килә, әтиләре, әниләре янына. Әниләреннән сорыйлар: "Мам, можно я выйду на улицу?" ди. Әнисе дә, әтисе дә чипчи татар. Җәмәгать урыс теленә яки башка телләргә бернинди дә тәнкыйть юк. Бернинди Аллаһ Тәгаләнең яралткан телләре. Урыс теле дә бик матур тел, инглиз теле дә бик матур тел. Ләкин Аллаһ Тәгалә шушы халыкны хөрмәтләгән, шушы гарәп теленә бай булган тел белән. Һәм шушы балалар килеп
Әтиләре, әниләре янына килеп шушылай дәшәләр, үзләрен туган телен белмиләр. Әгәр дә җәмәгать сорасаң, синең исемең ничек дип, карап тора сиңа ничектер. Карап тора ул аңламый. Исемең ничек дигәнне белмей җәмәгать. Исемең ничек дип сорыйсың, ул сиңа карап тора. Әнисе әйтә, ул немножко не понимает. Анарга әйтәсең, а как тебя зовут? Шуннан соң әйтә. Әле әлхамдулилла исеме әзрәк матуррак була. Әле җәмәгать бөтенләй мөселман булмаган, мөселманга хас булмаган исемнәр кушалар. Исеме матур, ләкин җәмәгать татарча ул туган телен белми. Бу фаҗига түгелме бу җәмәгать? Ничек ул балага мин үзенең телендә татар баласына мин урысча сөйләргә мәҗбүр булам. Менә безнең җәмәгать лагерь булды, 2 атна. 2 атна лагерь булды. Арада бер урыс малае. Калганнары барысы да татар. Шушы урыс малае аркасында урысча сөйләргә мәҗбүр булмадык. Бәлки татарларның, татар балаларының татарча аңламаганнарына күрә урысча сөйләргә мәҗбүр булдык. Әлбәттә, син бит инде вакытны үткәреп, татарча өйрәтеп утыра алмыйсың. Динне өйрәтергә кирәк, әхлакны өйрәтергә кирәк, ислам тарихын өйрәтергә кирәк. Ләкин җәмәгать бу аянычлы хәл. Әтисә әйтә, татарча белмиме дип сорагач. Шәһәрдән кайталар. Алар безнең балалар, алар безнең киленнәрнеке, алар безнең улларыбызныкы, шәһәрдән кайталар. Әтисе дә бу авылныкы, әнисе дә бу авылныкы, яки башка авылдан, чыпчы татар авылларыннан. Ләкин балалары 4-5 яшьлек балалары татарча белми. Җәмәгать алар хәзер үсеп, шушының белән формалашкан, урысча ул өйрәнгән, урысча ул фикерли. Һәм син ул оныгың үсеп җитеп кияүгә чыкса, ничек дип әйтәсең син аларга? Татарча да әйтә алмый. Үзеңнең ата-бабаларың сөйләшкән телдә син анарга теләктә тели алмыйсың бит син хәзер. Ничек дип әйтәсең син хәзер? Благословляю тебя, сын мой диясеңме? Никах булган вакытта, ул кызың кияүгә чыккан вакытта. Яки кызыңа ничек дип, әгәр үлә калсаң, качан үләсең билгесез бит. Шул оныгың янына килсә, син бит үзеңнең телеңдә аның белән бәхилләшә дә алмыйсың. Синең үзеңнең телеңдә анарга насихат та бирә алмыйсың бит син хәтта. Бу җәмәгать аяныч. Ул бит аңлый ди, татарча белмиме, туган телен белмиме. Җәмәгать ул бәлки миңа гына шушылайдыр, бәлки бүтәннәр аның өчен борчылмый да торгандыр. Хәтта әбиләр, бабайлар кап карт, инде 80-гә җитә торган әби янына. Бер кичкенә генә бер кыз йөгереп килде дә, әбисенә нәрсәдер әйтә. Әбисе дә хәтта үзенең туган телендә анарга дәшә алмый. Нәрсә ди? Чё, кызым? Пить, что ли, хочешь ты? Ул җәмәгать, шушы әби, ул ничек хәзер үзенең киләчәген ничек күз алдына китерә? Булар кемнәр булар җәмәгать? Улар кемнәр? Ул үзенең хәзер әбисен дә, бабасын да, нәселен дә белми торган бер кеше үсә дигән сүз хәзер. Үзенең туган телендә сөйләшә алмый торган. Җәмәгать монарга игътибар итәргә кирәк, әтиләргә, әниләргә, әбиләргә, бабайларга. Аңлыйлар бит ди җәмәгать. Ул бит минем татарча сөйләсәң ул аңлый ди. Әле әлхамдулилла аңлый дигәнгә. Һәм ул аңлый дигән сүзне шунда әле горурлык белән әйтә, ул аңлый ди. Ничек инде аңлый җәмәгать? Ул эттә аңлый. Менә эткә әйтәсең, алып кил шушыны дип. Ул сине аңлый. Ул синең нәрсә сөйләгәнен аңлый ул. Таягыңны ыргытсаң, таягыңны алып килә. Утыр дисәң, сөйләшә генә белми. Эттә аңлый, ләкин син җәмәгать утырасың, балаңны, малаемны, кызың, оныгыңны ул бит аңлый дип утырасың җәмәгать. Ничек аңлый? Әгәр дә мин бер сүз дә әйтмәс идем, әгәр дә ул инглиз телендә бер нәрсә сөйләгән вакытта ул инглиз телен аңлый дисә,
şatlanasyň. Urus tilin silegen wagtda oňlaýdy ise şatlanasyň. Garap tilin silegen wagtda ol oňlaýdy ise şatlanasyň. Jemaat manda näçe turunda söz bara? Özüniň tuğan tili, etisi, enisiniň tili, Tokay aytabyt, etkem enkemniň tilidi. Seniň etiň eniňniň tili unutulgan sen. Kimsin? Ol oňlaýdy bu turasyň. Ol jemaat oňlarga tugul, ol sileşerge tiýer. Mine jemaat bizning repressiýa wagtlarynda bütünüsin kulaklar diýip aýtyp şit ilge sürgen wagtlarda bizning babalarybız şuşa dinlerin saklar için, dinlerin de, tillerin de saklar için. Çünkü bik katı vardı, tilini bizdiriyor. Men özüm de Urus mektebinde okudum. Ul Tatar mektebi diýip atalaydı. Lekin anda Tatarça bir söz de aýtyrmylar idi. Tatar diýip küleler idi. Ne kalaki diýip aýtalar idi Tatarça silegen wagtda. Şuşundy wagtlarda jemaat ige koýtkandan soň, koy bir kişi mektepte Urusça beýt. Menim balama Urus sadygyna iri, şunda irene ol. Jemaat bütünse ekiyet. Uydurma barsa da. Tatarstan Qazi Celil Hazret yanına kilgeç, Tatar tili için kireşi gele diýip aýtgeç, Tatar tili için kireşi gele diýip aýtkenler. Kireşirge kirekmi diýen Celil Hazret. Sileşirge kirek diýen. Sileşi ýok jemaat. Oralaşy ýok. Finlandiýaga gitdiler bizning babaylar. Yaş wagtlarynda. Fin tatarlary bar hazır. Alar bir anda tumagan. Alardyň indi balalar anda tugan hazır. Lekin üzleri de balalary da fin tilini irengenler, ondagy tilini hürmet etip. Bizde bit Urus tilini irendik elhamdülillah. Bir kim de Urus tilini bilmeyim diýip aýta almy. Onlar fin tilini irengenler Tatarça bizning uly ýaşdagy babay ebilerge koraganda ýakşyrak sileşeler. Fin tatarlary bar. Yaponiýaga gitkenler, Yapon tatarlary bar. Yapon tatarlary bek motor tatarça sileşe. Amerika tatarlary bar. Amerikada ingliz tilini irengenler, Yaponiýada Yapon tilini irengenler. Türkiýege gitkenler şol repressiýa wagtlarynda türk tilini irengenler hem tatar tilinde bek ýakşy bilerler. Niçin olaryny şoşo wazgyýet, şoşo til syndyrmagan? Niçin jemaat biz özübizning tilibizni hürmet ete bilmeýiz? Özüm jemaat ige koýtgaç şuşundy terbiýe Tatar halky näçe diýip aýtdy? Uýasynda ni, uçkanynda şol. Seni sadykda terbiýelemi. Bir saýta sadykka berige tilibiz mene Tatar sadygyna berige tilibiz indi. Malay Tatarça öýrensin içindi. Seniň balaňny sadyk terbiýelerge diýişli tugul jemaat. Ol hazır 2 ýaşa toldymy, 3 ýaşa toldymy sadykka ýylyp berede, onlara 7 ýaşa tolgaç mektepke bire, anda 11 ýyl, onlarysyň sadykny, onlara mektepni gaýyplap sili. Onu terbiýelemeler. Seniň balaňny niçlep kişi terbiýelerge tiýir? Kimge kirek seniň bala? Özüm jemaat ige koýtgaç, eti Allah'ın rahmetinde bolsun. Özüniň ide Urusça söz etken wagtlarda anı Tatarçaga terjime etey. Urus tilini irenmegiz kirekmi ol diýmedi o. Onu bir kim de aýtmy. Urusça bilmeýi ýaşap da bolmaý. Gotlawly bilirge kirek, irenirge kirek. Lekin jemaat egerde ide silegen wagtda haladilnik diýseň, ol aýtaýdy näçe ol haladilnik? Türtüp görsetesin haladilnik. Bizde haladilnik ýokdy. Nik haladilnik ýok. Mene biddi ýok suutkyç ol diýdi. Mene jemaat niçe gittirip özüňniň tiliňni marazilnik tugul toňdyrgyç bar bir jemaat. Tilibizni özübiz fakirlendirebiz. Özübiz ýokka çygarabız. Hazır jemaat korkunyş, ol balalarybız, bizning balalar, bizning ilerimizde Tatarça sileşip, etisi, enisi, ebisi, babası tilinde sileşken balalary bizge koytalar bit endi. Ol anyklar. Urusça, idegil Urusça, Tatarça bilmeýi. Olarynyň balalary anlary nerse bola jemaat? Til bitdi degen söz. Bu amanet biz jemaat, ana kuhny tili diýip aýtalar hazır, kuhnyda. Kuhnyda da hazır balalary bilen ebiler Urusça sileşeler. Ireteler.
Балаларымны кайтарган идем, әбиләре, бабайлары белән татарча сөйләшергә өйрәнсеннәр дип кайтарган булганнар. Җәй буена инде 3 айга кайтарып. Кайтса, инде әтисе белән әнисе урысча сөйләшә ди, балалардан урысча өйрәнгәннәр. Татарча түгел. Татарча өйрәнмәгәннәр, инде әбиләре, бабайлары урысча сөйләшәләр ди хәзер. Җәмәгать, бөтен телләрдә Аллаһ Тәгаләнеке. Ләкин монда сүз бара, нинди дә бер телне кимсетү түгел, монда үзебезнең тел юкка чыга дигән сүз. Үзебезнең тел юкка чыга, һәм без алынырга җәмәгать үзебез гаепле. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә һәрбер шалларыбызга да үзебезнең шушы телебезне байытып, үзебезнең телебездә Аллаһ Тәгалә биргән шушындый төрки, шундый матур бай булган, Коръән теленә бай булган телебезне өйрәнеп, байытып, һәм шушы юнәлештә үзебезнең балаларыбыз белән яхшылап, жан тире түгеп, шушы юлда көрәшергә, шушы юлда тырышырга Аллаһ Тәгалә насыйп итсә иде. Чөнки бу җәмәгать Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләнең безгә, безнең өстебезгә йөкләгән аманаты, без анардан качып котыла алмыйбыз, без татар милләтеннән. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә менә шушы аманат иттереп бирелгән гомеребезне, аманат иттереп бирелгән шушы тормышыбызны, телебезне саклап, шушы телебездә сөйләшеп, телебезне байытып, балаларыбызны да үзенең ана телендә, туган телендә тәрбияләп, ата-аналарына хөрмәт уятып, үзенең дәүләтенә, үзебезнең шушы дәүләтебезгә, үзебезнең милләтебезгә хөрмәт уятып, башкаларны да хөрмәт итеп, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә тәрбияләп һәм тәрбияләнеп яшәргә насыйп итсә иде. Валхамдулиллаһи раббил аламин. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah wa lakum wa lisa'iril mu'minin wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.